Тобадан төшкән яңалыкны җиткерергә ашыгабыз. Тәгәрмәч эксперимент рәвешендә бер әйбер эшләп карарга булды. Автомобиль өчен менә шундый татарча ябыштыргычлар. Барлыгы 12. Халык авыз иҗатында прикол дип эшләнгәне дә бар. Әйтик, Әлдермешкә кайтам әле, Галигә барам әле. Аеруча кунакчыл җанлы машина йөртүчеләр өчен чәй эчәбезне дигәнне дә чыгарды. Төгән егетләр белән тәти кызлар да юлларда артыр дип ышанасы килә. Машинада бала бар, шаулама, бала йоклый дигән традицион формадагылары да бар. Шөпші татарча эшләнгән наклейкалар моңарча юк иде. Шуңа күрә зурдан кубып наклейка на авто впервые на татарском языке дип тәкъдим итәргә булдык. Наклейка сатуда бар инде. Озонда аны стикер на машину, наклейки на автомобиль на татарском языке дип табарга мөмкин. Тәнкыйтьне дә, мактау сүзләрен дә кабул итәргә әзербез. Инстаграмда ябыштыргычларның үз аккаунты бар. Төп активлык шунда булыр. Фикерләрегезне, теләк-тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз.